Бик яратып эшлим. Кул эшләрен иратышы дип тә тормыйм, хатын-кыз эше дип тә тормыйм. Сварка эшен генә белмим, башка эшләрне беләм. Сварка эшенә өйрәнәсең килсә, Фарук абыга кунак Фарук абый бөтен сүндә өйрәтеп җибәрә. Шуңа күрә менә шулай аралашып, менә шулай күңелгә рәхәтлек бирә торган эшләрне башкарып, гомумән матур итеп кенә яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Ömrünün asılın anılağız, yaratkan yarlarsız kalmağız. Var dünya utunda yanığız, yalnızlık utunda yanmağız. Zır degende Rafil çakırsalar, mene hazırlık sebep item koya çakırsalar, hazırlık baran. Arşa şitiklerin kiyip? Arşa şitiklerinde kiyemiz. Ömrüm mınalı bir yer bulup, tuz matur gilerini, her beyden bir balkısı bulup, bile boldu ilerini. Халиде сен койда яшисең, шундай иркен җирдә дип. Чөнки безнең Шиканас урманга бик якын урнашкан, һәм мин үзебезнең бакча башына менеп, шушы көзге табигатьнең бик матур урман буйларын, аннан соң инде безнең бакча башыннан бик матур итеп авылыбызның борынгы мәчете күренеп тора. Мәчетләрне, шушы урман буйларын, елга буйларын төшереп җибәрдем. Туганнарның арасына җилләр Birge bulayıq, birden bulayıq, biz bit gaziz bir tuğan.